встречаем на сцене мегапопулярный не только среди башкирских зрителей, но и покоривший всю страну в проекте Первого канала шоу «Голос» Ильдар Абдуллин. Салам, салам, Уфа! Минда башкуртса өйләшәм. Ерлайык бергә. Бауанадан бауанага күсә, халкыбыздан моназары. Һәрбер бала тынлап үтә, милләтебез ярдарын, милләтебез ярдарын. Данлап йырла халкымның ярдарын, мәңгелеккә үмән ярмандары. Данлап йырла халкымның ярдарын, мәңгелеккә үмән ярмандары, ярмандары. Халкым рухы тел байлыгы, милләтемнең канында, безнең үлмәс байлыгыбыз. Күсә буынга, күсә буынга. Данлап йырла халкымның ярдарын, мәңгелеккә үмән ярмандары. Данлап йырла халкымның ярдарын, мәңгелеккә үмән ярмандары, ярмандары. Гайрәтләнеп күккә омтал, кайрылмас горур канат. Үткәннәрдә киләчәккә ярдарға алып тарат, ярдарға алып тарат. Данлап йырла халкымның ярдарын, мәңгелеккә үмән ярмандары. Данлап йырла халкымның ярдарын, мәңгелеккә үмән ярмандары, ярмандары. Әгәр дә һинең каныңда, янеңдә башкорт рухы бар икән, ул ниндәй мөхиттә булса ла, һине зур сәхнәгә алып сыга. Син өлкәләрдә яшәп тә башкорт сәнгатен үстерүче милләттәшләребезне ихлас күңелдән каршы алыгыз. Встречайте гостей из Курганской, Оренбургской, Челябинской, Саратовской областей и Пермского края.